Игенчеләргә көзге арышның 1100 гектарын районның Зәй шекәре һәм Восток агрофирмаларында чәчәргә туры киләчәк. Эш 14 августта Зәй шекәре агрофирмасында 656 гектарны тәшкил иткән мәйданда башланды. Работает 3 комплекса: К700, сеялка DMC, класс Ксерион, сеялка DMC, Джандир, DMC сеялка. Механизатор Динар Гайзетдинов кырда инде 3-нче сезонын эшләй. Тракторга Түбән Кама агросәнәгать көллиятен тәмамлауга угытырган. Бүгенге көндә Зәй кырларында Джандир куәтле заманча чәчү комплексында арыш чәчә. Техника ватылмыйча эшләй, димәк, эш туктаусыз бара. Техника у нас хорошая. В плане еды нас все устраивает, кормят нас 2 раза. Быел көздән район кырларында 17 000 гектар мәйданда көзге бөртекле культуралар чәчәргә планлаштыралар. Көзге будайны чәчү эшләре соңрак башланачак. 14 августта көзге арышны чәчүгә Восток агрофирмасы механизаторлары да кереште. Эльмира Шабрина, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.